Эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта 2018 ел өчен хисап тоту авыл җыеннары дәвам итә. Кулыннан эш килгән, күңелендә теләк булган кеше һәр чорның авырлыгын җиңәргә сәләтле. Район җитәкчеләре катнашында узучы авыл җыеннары дәвам итә. Мондый очрашуларны авыл кешесе көтеп ала. Күңелендә йөрткән сорауларны район җитәкчеләренә биреп калырга тырыша. Теманы Әлфия Мөбаракова сюжеты дәвам итә. Жыйынга район үзәгеннән килгән оешма учреждение предприятие җитәкчеләре тон бирде. Аларның янгын куркынычсызлыгы кагыйдаларын төгәл үтәү, пенсия реформасы, цифрлы телевидениегә күчү, электр һәм коммуналь хезмәтләргә түләү, урта һәм кече бизнесны үстерүгә кагылышлы чыгышларын халык игътибар белән тыңлады. Шикши авыл җирлегендә барсы 857 кеше яши. Шикшидә 310, Аланъелга авылында 306, Сәрдәдә 222. Һәр авылга үзара салым акчасына 2018 елда юллар салынган. Барысы җирлектә 7 шәхси эшмәкәр исәпләнә. Алар арасында чит илләр белән бәйләнештә торучы Иран кешесе Раян Алириза да бар. Җимеш кайтарту, аны эшкәртеп төрле төбәкләргә тарату буенча шөгыльләнә ул һәм авыл кешеләренә эш урыннары булдыра. Мәдәният өлкәсендә дә сөйләр сүзләр күп. Фольклор ансамбль район һәм республика күләмендәге төрле чараларда катнаша, җиңүләр яулый. Киемнәре матур, ә менә аякларына кияргә читекләре юк икән. Шикши авыл җирлеге башлыгы Радик Хайретдинов еллык докладын бик җентекләп уйлап язган. Эшләгән эшләр күп диде ул. Менә быелгы язда Шикшине икегә бүлеп торучы күперне төзи башлаячаклар. Узган гасыр башында төзелгән күпер инде бик куркыныч хәлдә иде. Җыеннарда һәр эшләгән эшкә анализ ясала, стратегик планнар кабул ителә. Бердән булганда буларның барысында эшләп була бит. Кичә 7 февраль көнне авыл җыены Олы Кибәче һәм Иске Икшермә авыл җирлекләрендә дә булды. Авыл халкы мондый җыенны ел әйләнәсе көтеп ала. Бу башкарылган эшләргә хисап ясау, киләчәккә яңа максатлар кую вакыты. Иң элек авыл халкы Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов һәм башка рәсми затлар алдында Олы Кибәче авыл җирлеге башлыгы Айрат Сафин чыгыш ясады. Җирлектәге закон үтәлеше буенча участок уполномоченные Ояз Каюмов җавап тотты. Янгын куркынычсызлыгы, кышкы чорда мичләр, электр җайланмаларының төзеклеген тәэмин итеп тору буенча янгын күзәтчелеге җитәкчесе Айнур Галимуллин сөйләде. Агымдагы елның тагын бер мөһим вакыйгасы ул аналог телевидение бетерелеп, аның урынына цифрлы телевидение барлыкка килү. Бу хакта тулырак мәгълүматны Татарстан Республикасы элемтә министрлыгыннан килгән вакил Лилия Ахмадуллина җиткерде. Сейчас мы не представляем нашу жизнь без телевидения. Посредством телевидения мы получаем ту или иную информацию. Телевизор мы смотрим разным способом. Кто-то смотрит платное телевидение через спутниковые тарелки, кто-то смотрит бесплатно с помощью антенного устройства. Переход на цифровое эфирное телевещание коснется тех жителей, которые смотрят бесплатное телевидение. Значит, если раньше данные жители могли смотреть 3-5 телеканалов бесплатно, то сейчас, благодаря проведенной цифровизации, жители получают возможность просмотра 20 бесплатных цифровых телеканалов. Они здесь представлены на сайте. То есть это 20 федеральных телеканалов, которые жители имеют право смотреть бесплатно. К сожалению, региональные и муниципальные телеканалы они не готовы пока перейти на цифровое эфирное телевещание, они будут вещать в старом формате. Как понять, коснется ли вас переход на цифровое эфирное телевещание? Если вы на своих экранах телевизора рядом с логотипом «Россия-1», Первый канал, НТВ и Пятый канал видите вот такую аббревиатуру буквы «А», это означает, что вы смотрите телевидение в старом формате. И что данный переход вас коснется, и вам необходимо будет к этому переходу подготовиться. Татарстан территориясында аналог телевидение 2019 елның 3 июнендә бетереләчәк. Инде бүгеннән цифрлы телевидениега тоташу өчен кирәкле җайланмаларны алып, күчү хәстәрен уйлау мәслихәт. Олы Кибәче халкы бу яңалыктан хәбәрдар һәм яхшы әзерлекле ди җирлек башлыгы Айрат Сафин. Безнең җирлеккә 3 авыл керә, Олы Кибәче, Кече Кибәче һәм Төбәк авыллары. Җирлек буенча 301 хуҗалык безнең, 926 кеше яши. Инде менә цифровой телевидениене килгән вакытта халык инде бу мәгълүмат белән таныш. Халыкка инде без бу турыда җиткердек, хәбәр иттек.
халық енді бұл мұны оңай қабыл етті деп айтасы келе. Аналоговый телевидение бітіру турында енді халық біздің біле. Міне енді 3 июньде Алла берса, шушы цифровой телевидениеға жерлігіз білән тулысынша кірібіз деп шандырып қалам енді мен. Халық мұны көте. Енді телевидениеға келген уақытта енді біздің Татарстан яңғасыр телевидениесін қарайлар, жерлігі біздің бик матургына телевидениесі бар, Саба дулқыннары, бұл атнағы кетапқыр эфирда көріне біздің, аны халық яратып қарай. Россия каналларын қарайлар, Россия 24, бірінші каналларын қарайлар. Халық біздің телевизия қарауыны ярата. Халық бүтін мәғлүмәтіне шул телевидениеден алабыз битін қайыр, газет журналдардан, телевидениеден алабыз. Біз енді шушы цифровой телевидениеде бізге яңадан да оңайлықтар берді деп айтасыз келе. Я осведомлена, что скоро закончится аналоговое телевидение и будет уже другое телевидение, и мы пока пользуемся сами телевидением «Летай», и вся деревня этим, но вот вся деревня, все жители деревни уже ждут новое телевидение, и у многих, конечно, цифровое телевидение, но мы думаем, что новое телевидение будет лучше. Конечно, мы через телевидение «Летай» смотрим как передачи Первого канала, «Россия», «Культура». Также «Саба дулқыннары» для нас очень интересно, который выходит 2 раза в неделю. Кызганыч, һәр яңалыкны явыз ният белән файдаланучылар да була. Бу мошенниклар, белгеч игезгә телевидение җайланмасы урнаштырабыз дип кирүчеләр булса, алдакчылар тузагына эләкмәгез, игътибарлы булыгыз һәм кичекмәстән полициягә мөрәҗәгать итегез дип кисәтү ясады. Җыенда халык сораулары да тыңланды. Шунысы куанычлы. Узган ел яңгыраганнары ел дәвамында хәл ителгән. Узган җыелыштан сорауларның үтәлешен қарап кеттік. Анда енді бір ауылның су башнясын алыштыру турында сөз болған еді. Ол енді 15 жылына алыштырылды. Аның суы чиста, әйбәт. Енді яңадан бір сұрау туған еді. Бір урамның башына біздің таш жол жетіп бітмәгән еді. Анда біздің грант болды біздің жерлігімізге 1 миллион. Шул 1 миллион грантның көпмір үлішінен ол урамға енді таш жолны жай бітірдік. Һәм енді яңадан сұрау кірген еді. Bir Фредерик İngiliz uramının başına gaz trassası tuzu, tüven basımlı gaz trassası, ул iş başkarıldı. Ondan soң көпір ремонтлау кірілгені, аны енді алдағы елдағы референдумға қойдық. Ул міне ел 2030 жылда шәнәшек ремонттасачак көпірге. Мен шундай сұраулар қойылған еді жиында. Алар барса хәл ителде. 7 февраль көнне Балык Бистәсе районында ел хатын-кызы конкурсы булып узды. Анда безнең районнан 4 гүзәл зат көч сынашты. Язилә Сунгатуллина, Рәмзия Сафина, Минем һөнәрем, минем язмышым, Гүзәлия Габдрахманова, хатын-кыз ана, Зәләфрүз Гаддарова, мәдәният һәм рухият номинациясында үз осталыгын күрсәтте. Бүгенге атна информацион программасы кысаларында без сезгә Кызыл Миша авылында яшәүче Зәләфрүз Гаддарованың чыгышын тәкъдим итәбез. Аның түгел хаклык һаман. 30-нчы елларда 100 меңнәрчә гаиләләр репрессиягә дучар ителә. Букмарада укытучылык эш алып барган вакыттар да эшен ташлап, әтисенең васиятенә хөрмәт йөзеннән гаиләсе белән авылга кайтып мулла була һәм репрессия корбанына әйләнә. Allah
bilen binlerce ailelerinin birisinde terbiyelenip üsken Dalgat isimli yigit bilen şeşlerin şeşkebeylerge nasip olgan. Mağa onun etiyenisi Hakim Mulla bilen Vahdibike bilerde ötken hasımesi sebep ola kurasın. Aile kalgandan soň äniýimiz deremiz Kızılmyşa mektebinde balalarga başlangıç bilim bire. Şol isepten özünün 5 balasının da birinci okutuşusu bular. Onun her dersi balalarının bunun körüne ötüp kerildi gitip ötkerile. Äniýimiz hizmet veteranı bulup layıklı yalga çıkkandan soň din nigizlerin birentin irendi. Ulugaya bargan awustaylaryň olmaşka Kızılmyşa awulynyň awustayı buldu. Mine indi 18 yıl awuldaşlaryna dini ýolalaryny ötewde, İslam dinini üstürüde, halyknyň ruhy ustalygyny temin etüde zor ölüş kirdi. Mektep balalar bakşalaryna ötürildi. Dini meýramlarda da bütün balalar äniýimizde. Ol äbi balalar öýüne kiçkineden iman nursalar, ýeş bolga ählak terbiyesi girdi. Olaryny tertiple şefkatli üstürüden öýretişen kızganmy. Awul kuleminde ötkerilen şaralarga muňlu tawuşy bilen münejatler de eýtawul. Balalary da, onuklary da awul medeniyet hükümde uyuşturulgan medeni şaraların özetinde koyulgan. Awularyny ýetiren awustayy, ägoýlerimizde hürmetleni ebi ol. Ebi bilen eri turmuş oğullıklarına bilişmişe 5 bala, 3 malay, 2 kız terbiyelep üstürdüler. Dişimizge de yukarı bilim girdiler. Bugünkü üstünde alar kişilerimiz oylar ailesi bilen birge urnek, tatu aile bulup turmuş gideler. Barlığı 15 unukları, 12 unukşıkları var. Balalarımız bizge bir boşuna geçirmezler. İslam dini kuvvetleri. Şuna göre olsun günümüzde. Bir yansın da Türkiye'nin olsun günümüzde bundan yaşını gidebilirler. Minki oğul vakıtlarda İslam dinine soyulmadan, etiyenileri vasiyetine kuğru kalıp, barlık tuğanlarını birge kutlar, tüm nigizden jılısın soklap duruda yanıyımızda hürüzünden ölüşü zor. Allah'ın birge nimetlerine şükrana kılıp, etiyeninin hayır
şatlанып karşı olabız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratallezîne أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi hayırlı ömürler nasip eyle. Amin. Фәннур Бәшәров исеме район мәгариф тармагында эшләүчеләр өчен яхшы таныш. 40 елга якын Курсабаш мәктәбендә балаларга технология һәм тормыш иминлеге фәненнән белем, тәрбия бирә ул. Кулларыннан алтын кыючы оста, спортта да сынатмый. Чаңгыда уңышлары бик күп. Соңгы вакытта җиңел атлетика белән дә ныклап мавыга башлаган. Тынгысыз педагог белән шушы көннәрдә хәбәрчебез Раилә Галявина очрашып кайтты. Сюжетка күз салыйк. Мәктәп аның икенче ие. Фәннур абыйның гомер сукмагы икегә генә аерылган дисәк тә була. Мәктәп белән үй арасында сизелми дә менә шулай 40 ел үтеп киткән. Курсабаш мәктәбенең ишекләрен ачып кергәндә 23 яшьтә генә булган егет бүген инде олпат ир булып җитешкән. Сөеклесе Гүзәлиягә тугры гомер юлдашы, 4 баласына газиз әти, 5 оныгына кайгыртучан бабай. Иң мөһиме нәсел дәвамчылары 3 улы һәм 1 кызы аның кызыксынуларын үзләренә тормыш маягы итеп алганнар. Спорттан читтә йөрмәделәр, волейболны үз иттеләр, һәм төпчек улым республика күләмендә Фәрит Мөхәммәтшин призына уздырылган волейбол ярышларында район командасы белән 6 ел рәттән Татарстан чемпионы булып калдылар. Менә бу кул эшләре Фәннур абый Бәшәровның тынгысыз хезмәте җимешләре. Шелтәрләп ясалган агач эшләнмәләргә аның бар күңел җылысы салынган кебек. Аларны кулга тотарлык шушы хәлгә җиткергәнче күпме сабырлык, игътибар кирәк бит. 1-2 сәгать вакыт кисеп кенә алу өчен әле. Агачны шушындай могҗизаи халәткә китерү серләренә Курсабаш һәм Шәмәрдән мәктәпләре укучылары Фәннур абыйлары белән берлектә технология фәнендә өйрәнәләр. Әлбәттә, бу бик вак эшле корал мөмкинлекләреннән башка тудыру мөмкинлеге юк. Халык та бит юкка гына корал эшли, ир мактала дип әйтмәгән. Коралда тәэмин ителеш әйбәт. Үзебезнең мәктәп директоры Айдар Наимович нәрсә әйтсәң, шуны алып кайтып бирә. Бер нәрсәдә тоткарлык юк. Эш кораллары җитәрлек. Эш урыны җитәрлек, эш кораллары җитәрлек. Замана малайларын компьютер, гаджетлардан арындырып, кулларына корал тутырып эшкә өйрәтү укытучының зур табышы. Ул бу яктан бик бәхетле. Укучылары да үзе кебек кулларыннан матурлыкны кыйып кына торалар. Менә бу күргәзмә эшләр барысы да уртак хезмәт җимешләре. Алар белән ел әйләнә төрле бәйгеләрдә катнашып,
урыннар яулыйлар. Кул эшләренә кызыксыну ул элек-электән килә инде. Мин аны электә әйберләр ясарга ярата идем. Аннан соң шушы мәктәптә эшләгән вакытта техник иҗат үзәге аша түгәрәк оештырылды һәм мин шул түгәрәк җитәкчесе итеп билгеләндем. Һәм шушы үземнең белгән эшләремне укучыларга бирергә тырыштым. Һәм инде алар белән инде төрле картиналар, шкатулкалар ясап, алар белән районда уздырылган конкурсларда катнашып, укучыларым призлы урынны алып килделәр. Фәннур абый Курсабашка эшкә күрше югары Утар авылыннан йөреп эшли. Чыгып киткән кешегә шактый километрлар җыела. Элек техникасы да гел булып тормый бит әле аның. Әмма ул югалып калмый. Кышын рәхәтләнеп чаңгыда җилдерә. Менә шулай үзенең чаңгы спорт остасы булып җитешкәнен сизми дә кала. Чаңгы белән кызыксыну мин бу Курсабаш мәктәбенә югары Утар авылыннан йөреп эшләдем. Кыш көне гел йөрисе була һәм шушында мин үземә чаңгы алдым. Һәм гел чаңгы белән Курсабаш мәктәбенә көн саен барып кайта идем. Һәм инде аннан соң инде эштән соң да чаңгыда чыгып йөрүне үзем ничек итеп алдым, хобби итеп алдым инде. Аннан соң инде шул менә 2017 елдан җиңел атлетика буенча ярышларда йөри башладым инде. Һәм хайран гына, зур гына уңышларга ирештем. Дип саныйм инде әзрәк. Әле ирешергә әйберләр алга таба. Тагында Ходай сәламәтлекне бирсен. Сәламәтлек булганда бер нәрсә алдында да тукталып калырга ярамый. Гел алга таба омтылырга яшәргә кирәк. Менә бу медаль, мактау грамоталары хезмәттә һәм спортта ирешелгән уңышларның горурланырлык нәтиҗәләре. Мин аларга карап, алдагы көнемә көч һәм стимул алам ди Фәннур абый үзе турында. Яшы буенча лаеклы ялда булса да, җиңүләр аны картайтмый икән. Безгә бәләкәй вакытта 60 яшьлек кешеләр бик улы булып күренә иде. Мин үземне 60 яшьтә итеп хис итмим. 60 яшьтә итеп хис иткәнем юк. Балалар сораса да, абый сиңа ничә яшь дип сорасалар, 18 яшь дип җавап бирәм. Спорт сезне картайтмый. Инде шулай. Алга таба стимул бирә. Шуңа күрә әйтәләр, тел нәрсә сөйли, аннан соң баш шуңа көйләнә дип. Шуңа күрә үземне карт дип әйтергә тырышмыйм. Һаман да 18-дә дим. Гыйнвар ахырында Сабада Россия күләмендә үткән Тимирман чаңгы ярышында да катнашып, Фәннур абый 4нче призер булу бәхетенә ирешә. 15 километрга аның вакыт күрсәткече 1 сәгатьтә 3 минутны тәшкил итә. Беренче урынга чыгучының 57 минутта килгәнен исәпкә алганда, бу бик яхшы нәтиҗә. Тырышлык, үҗәтлек, вакытны файдалы үткәрү Фәннур Бәшәровка гел сафта булырга ярдәм итә. Аның яшәү рәвеше күпләргә үрнәк. Идәге чисталык келәмнән башлана. Хәзерге заманда өендә затлы келәм булмаган кеше юктыр ул. Һәр хуҗабикә идәннәргә үзенчә завык, җылылык биреп торучы келәмнең чиста булуында тели. Сабалылар һәм күрше-тирә районнарда яшәүчеләр бу яктан бәхетле. Мастер Клин оешмасы һәрвакыт безгә ярдәмгә ашыга. Районда тырыш максатына омтылучан егетләр шактый. Шуларның берсе шәхси эшмәкәр Булат Каримов. Аның турында күп кырлы эшмәкәр дип әйтеп була. Келәмнәр, мендәр, йомшак җиһазларны, матрасларны, үз киемнәрен химик чистарту. Бу әле Каримовлар башкара торган эшнең берничәсе генә. Яңа елдан алар тагында киңәеп, келәмнәрне менә шушы заманча җиһазландырылган бинада юа башлаган. Үзебезнең эшчәнлекне гаилә белән эшлибез без аны. Монда şit kişiler işləməyi bizim bilən 2013 yıldan başladıq. Başlaganda indi qorqub qana tutqanıq indi. Ул вакытта бит әле Россия күләменә чыгып, алай оқырларга йөргән юк иде.
Менә без 3 ел башта үзебезнең белдек белән чистарттык инде мебельләрне, коверларны. Эшмәкәрлекнең әлеге төренә ныклап төшенгәннән соң узак вакытка сузылган укулар башланып китә. Төзелеш эшләрен башлап җибәргәнче Ярославль, Чаллы шәһәре, Пермь өлкәләренә барып тәҗрибә уртаклашып кайталар. Җиһазларның күбесенә Төркия һәм Ярославльдан заказ биргәннәр. Biz кулланабыз R111 дигән химияне, ул химия белән эшләр өчен без үзебезгә рөхсәт алдык. Барып укып кайттык. Коврочистны, келәм чистартучы егетне һәм үзем 10 көн без Нижний Новгород өлкәсендә уку уздык. Анда тестлар, таләпләргә туры китерә торган булсын, чтоб бу химияны кулланып, бу уку нәрсәсен оештырылган, бу уку оештырылган. Шуның өчен без алардан химия сатып алып, аннан соң аларның сайтына кирип, безнең Татарстан өлкәсендә, республикада начар отзывлар булмасын өчен алар безнең бөтен тәртибенә өйрәттеләр, эш тәртибенә. Хәзер менә без Россия күләмендәге коврочистлар дәрәҗәсенә җиттек, Аллаһка шөкер. Бүгенге көндә бөтен таләпләргә китереп, мебельләрне һәм коверларны, шулай ук мендәрләрне дә чистартабыз. Өйгә барып хезмәт күрсәтүдә популяр, айруча йомшак мебельләргә заказны еш кабул итәләр. Иске, бик пычранган җиһазлар да белгечләр чистартканнан соң танымаслык булып үзгәрә. Төзелеш эшләре тамамланган, хуҗабикәләр юарга өлгерә алмаган йортны да алар ялтыратып куялар. Алар кулына килеп эләккән мендәрләр дә сафланып, җиңеләеп кала. Сезнең теләккә карап, җиләк-җимеш һәм башка төрле исләр белән дә баеталар. Без бүгенге көндә Соба, Теләче, Кукмара, Балташ, Питрәш, Арша һәм Казан шәһәрләренә хезмәт күрсәтәбез. Безнең үзебезнең 2 машина бар. Выезднойга йөри торган Газель һәм легковой прицеп. Үзебез килеп алабыз без, үзебез китереп бирәбез. Кирәк икән, пенсионер әбиләр булса, өйләренә кирип мебельләрен күчереп, төреп, алып, китереп, җәеп тә бирәбез. Келәм юу тәртип буенча башкарыла. Иң элек ул яхшы тузан суырткыч аша үтә. Аннары су белән чылатылып куела. Материалына карап өстенә махсус Төркиядән кайтартылган химик матдә салына. Берничә минут узганнан соң белгечләр төп этапка күчә. Махсус чистарткыч җайланма ярдәмендә келәмдәге бөтен пычрак, чүп юк ителә, дезинфекцияләнә. Аннары химик матдәне куып чыгаралар. Юу машинасына урнаштырганнан соң тагын бер кат юыла, сыгыла һәм киптерелә. Эленгәннән соң келәм бер тәүлек тиешенчә җилләтелгән, кирәкле температура сакланган бүлмәдә эленеп торырга тиеш. Шушы вентиляторлар һәм осушитель воздуха нигезендә безнең бу бүлмәдә, сушильный камерада температура һәм давление автоматически көйләнеп тора. Бу помещениедә безнең давление артмаска тиеш 30%-тан, а температура 50 градустан. Менә шушы аппарат, шушы хезмәтне башкара безнең. Безнең бәяләр мендә чистарту бүгенге көндә иң зурысын әйтәм, 70-70 мендә чистарту 300 сум. Бу безнең үзебезнең сөрүлек белән. Әгәр дә клиент теләгән безнең мендәр тышларда, матрас тышларда тегеп бирәбез, андый хезмәттә күрсәтәбез. Коверларны чистарту безнең 110 сумнан башлап 170 сумга хәтле. Ул аның бәясе нәрсәдән тора? Бәясе аның тора коверның изделиянең материалыннан, калынлыгыннан, ворсының калынлыгыннан тора. Йомшак мебельләрнең бәяләре башлана, туры диваннар булса 2000-нән башлап 4000-гә хәтле. Матрасларда чистартабыз. Матраслар обычный 1,5 метрга 2 метрлы матраслар бүгенге көндә 1000-1500 шамасы йөри бәяләре. Булат Кәримов танылган Мистер Клин киемнәрне химик чистарту компаниясе белән дә хезмәттәшлек итә. Сезнең үз киемнәрегезне алар универмагның 2нче катында кабул итеп алалар. Безгә Сабаллар гына түгел, күрше Теләче, Балташ, Кукмара, Питрәш, Арча районыннан да киемнәр китерәләр ди биредә эшләүче Сания Сафина. Без Саба районы эчендә 2015 елны шушы универмагның бер бүлеген арендага итеп Мистер Клин дип атадык инде үзебезнең химчистканы. Без Казанның зур химчисткалар шелтәрләре белән хезмәттәшлек итәбез. Шушында кием салымнарны халык китерә. Монда инде туннар, дубленкалар, пальталар, пиджаклар, пуховиклар килә. Шуларны кабул итеп алабыз, накладнылар язып, биркалар язып, әйбәт итеп, төреп, урнаштырып, шушы Казандагы үзебезнең бергә кулга кул тотынышып
хезмәттәшлек итә торган Казан офисларыбызга итеп тапшырабыз. Анда инде югары белемле химик технологлар кабул итеп алалар. Бу итальянский химчисткалар. Итальянский химчисткаларда инде бер кат инде киемнәрне китергәч безнең карап алалар. Төсен төскә бүләләр киемнәрнең. Анда инде мин кабул иткәндә кайберсенең төрле дәрәҗәдә пычраклыгы, чисталыгы, топлары күренә инде. Аны карап аласың монда. Язып үткән накладнойга, шул накладнойларны тотып инде алар карыйлар. Кайберләренә инде аерым дополнительный хезмәт күрсәтелә инде. Топлар чыгару. Аннары кайбер кием салоннар була инде бик катып пешергән, общая загрязненность дип атала инде. Аларның түләүләре әзрәк өстәмә инде аларга где-то 200-120 сум акча түләнә инде алар. Шулай булса киемнәр бик чистарып, әйбәт булып кайта инде. Монда инде топ булмаган, очень сильно загрязненный булмаган кием килми инде. Сирәгендә освежайтырга китерәләр. Затлы туннарын, кыйммәтле курткаларны һәм башка төрле өс киемнәрен кайда алып барга белмәгән кешеләр һич икеләнми аны мистер Клинга тапшыра ала. Белгечләр үз эшенең остасы, бәяләр дә һәркемгә кулай. Шәхси эшмәкәр Булат Каримов һәм аның командасы сезнең белән аралашуга һәрвакыт шат. Шалтыратыгыз 8 98 71 88 98 84. Тимыршык авылы үзенең көчле көрәшчеләре белән билгеле. 1970 елда туган Идус Сафин да шуларның берсе була. Ул 1996-1998 елларда авыл сабан туенда 70 килограммга кадәрге үлчәүдә батыр кала. 2000-2004 елларда Мингәр авылы сабан туйлары җиңүчесе булып таныла. 2006 елның 10 февралендә 2 кызын хатынын калдырып, якты дөньядан вакытсыз китеп бара. Авылдашлары Идүсне онытмый, 2016 елдан алып, аның истәлегенә багышланган көрәш турнир үткәрелә. Ярышның ачылышында мәрхүмнең туганнары район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, Тимыршык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Менә бу традицион 4-нче тапкыр уза ярышта барыгызны тәбриклибез, без күрүгә шатбыз, район башлыгы исеменнән, район хакимияте исеменнән, барыгызны татарча, мөселманча ассаламу алейкум дип тәбриклим. Күркәм эш, менә бу ярышлар уздыру, шулай ук кемнеңдер истәлегенә узса да, ул мин әйтә торган сүз бар иде, ул кешенең рухына таба булып барып ирешсен бу ярышлар. Ярышның үзенә килгәндә, егетләр барыгызга да матур көрәш күрсәтергә, онытмыйча менә шушы истәлеккә багышланган ярыш икәнен, рахматлар алмыйча, беренче рәттән шушы фәлсәфәсе, философиясын уйлап кына матурын әйтеп, безнең Тимыршыкларга килгән кунакларга матур көрәш күрсәтергә. Чараны оештыруга яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге яшьтәшләре көрәшчеләр матди булышлык күрсәтә. Турнирга нигез салучы һәм төп иганәче шәхси эшмәкәр Дамир Исмәгыйлов. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шу көрәшне, шу турнирны уздырырга булышканнар өчен безнең район җитәкчеләренә, безнең авыл җирлеге җитәкчесе Айдар Хәнифулловичка, барлык спонсорларга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Әлеге искә алу чарасы турында Сабада гына түгел, тирә-як районнарда да белеп өлгерделәр. Тимыршык мәдәният йортында 4нче тапкыр үткәрелүче ярышка Орча, Балтач, Кукмара, Балык бистәсе, Әтнә, Биектау, Теләче авылларыннан 75ләп көрәшче килгән. Келәмдә кичке 5тә башланып киткән бил алышу төгәлләнгәндә төн уртасы җитеп килә иде инде. Әмма тамашачылар саны аңа карап кимемәде. Күрше районнардан да көчлеләр килгән иде. Әйтик, 75 килограммга кадәрге үлчәүдә Саба көрәшчеләре финалга бөтенләй чыга алмады. 65 килограмм үлчәүдә Сабадан Ришат Мөбәрәков 1нче, Мамалай авылыннан Фәниз Гәрәев 2нче урынны, Кукмарадан Булат Шәйхетдинов 3нче урынны яулады. 75 килограммда 1нче урында Кукмара районыннан Инсаф Тимергалиев, 2дә Балтачтан Фәннур Латыпов, 3нче урынга Теләчедән Мөхәммәд Хәбибуллин лаек булды. 85 килограмм үлчәүдә беренчелекне Крәнедән Илнас Зарипов алды, 2дә Теләчедән Данир Мулюков, 3дә Тимыршыктан
Илназ Михайлов. 100 килограммга кадәр авырлыкта бердә Югары Симет авылыннан Данис Закиров, 2дә Дилүз Закиров, 3дә Орчадан Илшат Идиятов. 100 килограммнан артык үлчәү авырлыгында Сабадан Радик Сафин җиңүче булды. 2дә Тимершыктан Эдуард Җәләлиев, 3дә Тимершык авылы көрәшчесе Хаҗинур Зайнуллин. Баш батырларга медальләр, акчалата президанттыш Идү Сафинның фотосурәте куелган статуэткада бирелде. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.